Керегез форумга, интернетка күрерсез, бер-берегезгә очрашырсыз. Күрешеп тору елга бер генә монда була. Өйдәге телефон шалтырый. Хәйрә көн исәнмесез, Сәләт яшьләр үзәгеннән. Жылда безне сайлый башлаганда Рухият ана мин беренче булып январ айындан инде шылтырата башладым. Ләйсән апа ветровага ул вакытта әле. Мине алыгыз, мин барам. 2010 елда монда килгән идем палаткалар куярга. Бөтен Сәләт Раушанга палаткалар куйган идек монда. Хәзер инде монда инфраструктура супер, шәп. Минем иң беренче аланнарым ул Изге Чишмә аланы иде. Изге Чишмә аланы ул студентлар аланы. Сәләт форумы өчен ул вакытта ул фестиваль исем белән атала иде. Bütün bu инфраструктураларны, чатырларны әзерләдек. Ягъни ул вакытта Изге Чишмә аланы эшләмәсә, шуны фестиваль үтмичә калыр инде. Без форумда булганда без палаткаларны үзебез кыра идек. Учакта ашарга пешерә идек. Гариф абый безнең бар иде Рухият аланында. Ашарга пешерә, бик тәмле. Суларны үзебез ташый идек. Изге Чишмәгән барып алып килә идек. Ул хәзер фәнсәр дип атала, ул дубок аланы иде. Анда УАЗик аппаратураны төяп, анда чаралар уза иде. Минем беренче айдаманым Ләйсән апа Асхатова иде. Һәм без бүтән төркемебез белән аңа гашык булдык. Күбрәк мин әлбәттә Айдаман ролен башкардым, Айдаман булдым төрле аланнарда һәм әле дә бүгенге көндә дә бу вакытларымны бик шатланып искә төшерәм. Һәм бу миңа гаилә тормышында да бик зур ярдәм булып тора. Чөнки үземнең дә 2 балам бар хәзерге вакытта, алар белән аралашканда да, алар белән ниндидер проблемалар чыкканда, ниндидер сораулар барлыкка килсә, әлбәттә, Сәләттә булган тәҗрибә ул бик зур роль уйный гаилә тормышында да һәм бик нык ярдәм итә. Анысын чынлап әйтә алам. 1996 Түбән Кама. Әти Сәләттә, менә әни дә Сәләткә барырга булды һәм мине алды үзе белән. İngiliz телендә белсеннәр, дуслашсыннар да. Миңа теге профессияга килгәндә минем ясаган беренче адымнар, теге беренче камерага төшереп карау, беренче фильм төшереп карау, беренче кинофестивальгә эләгү һәм анда җиңү, ул шулай ук Сәләттә булган хәлләр дип әйтик һәм теге Сәләт ишарә канат бирде дип әйтү безнең очракта ул ниндидер теге метафора гына түгел, әшеннән дә безнең тормышка туры килә торган шундый сүзләр булып чыкты. Мин гел ничектер күбрәк алан эшләре белән шөгыльләнә идем. Шул вакытта безнең шул җыеныбыз фестиваль бик шундый фестиваль формасында түгел, күбрәк зур ярыш форматында уза иде. Аланнар күп булмаса да, менә һәрберсе ничектер бик каты әзерләнә иде. Спорт мул, ЧГК булсын мул, презентацияләр булсын мул. Һәм без гел менә әзерләндек ничектер кубок алырга, анда зур кубок бар иде. Менә шул кубок өчен ярыш бара иде. Алан белән беренче презентациялар алынган, беренче кубоклар алынган. Ул инде иң бәхетле мизгелләр дип уйлыйм. Башка кеше булып кайттым өйгә. Һәм әтиәнигә әйттем, мин тагын Сәләткә барам һәм 3 көннән соң мин поездга утырып Сәләт Аршан авылына киттем. Һәм аннан соң башланды. Менә 2007 елда мин Сәлкеш булдым. Айдаман, Өлкән Айдаман, директор, алан директоры. Аннан соң Гүзәл апа Усманова мине чакырды форумга, оештыру комитетына. Мәдәни программа җитәкчесе буларак 14 елдан мин һәр елны монда. Бик көчле мөхит, дуслар монда бар, мәхәббәт, дуслык һәм шулай белән күргәч аңладым монда үсәргә теләвемне.
Һәм гомумән ул форумда мин футбол командасында катнаштым, презентацияда катнаштым. Бүтән кайда катнашырга булды, бүтән җирдә катнашып, теге сары галстукларны алып, шундый иң бәхетле мизгелләр шулдыр инде. Менә син үзеңә ышана башлыйсың, синең янәшеңдә кешеләр, әйдәманнар сиңа ышана башлый, синең чиннән дә барысы да килеп чыга. Менә шундый бөтен тормышын ничек дип әйтим, менә кискен генә борып куя торган менә шундый хәл иткеч вакыйга, хәл иткеч менә шундый очрашу була. Минем тормышымда менә шул сәләт агымына, сәләт хәрәкәтенә, сәләт өммәтенә килеп кушылуым, нәкъ менә шундый хәл иткеч вакыйга булды. Төрле җирләрдән, төрле районнардан килгән балалар, ул үзе теге җыелма ми кебек, как разум коллективный. Мөхит, гаилә, өммәт, бәлки менә җәтәве өммәт сүзен кулланады, бәлки иң дөрес сүз шулдыр, өммәт. Минем өчен минем тормышым. Кем өчендер ул мәгариф мөхите. Кем өчендер дуслар табу урыны. Әти-әни өчен ул үз баласын лагерьга алып бару мөмкинлеге, сәләттә булмаган әти-әни өчен. Бала өчен кемнең өчендер ул 18 көн лагерьда һәм битте китте шуның белән. Кемнең өчендер ул яңа дуслар, кемнең өчендер ул яңа бер дөнья. Ярты көндә булмады инде, 1-2 сәгать узгач, әни минем сәләткә лагерьга киләсем килә дигәч, менә йөрәккә май булды инде, менә аңлатырга да кирәкмәде. Бар инде менә шулай була, тегеләй була дип, кызыклы нәрсәләр була дип әйтәсе дә булмады. Менә ул килде, күрде, тойды һәм аның теләге барлыкка килде монда килергә. Сәләт белән безне гаилә бәйли, дуслар бәйли, безнең монда якын дусларыбыз, үзебез монда бик нык күп вакыт үткәрәбез, дуслар белән, гаилә белән. Хәзер инде улыбыз үсеп бара, аны да бу мөхиткә ияләштерәбез, аңа күрсәтәбез, кая без үзебез таныштык, кавыштык. Һәм кызык, мәсәлән, без берәр кайда танышларны очратабыз да, кочакланышабыз, сөйләшәбез һәм әйтәбез, менә бу сәләттән, бу сәләттән, бу сәләттән. Безгә кыз да әйтәсен, башка танышлар бармы соң ул? Әдиләгә 1 яшь булганда без Биләргә килдек, кайттык, Биләргә кайттык, палаткада кунды, Әдиләгә 1 яшьтә юк иде әле. Шулай ук Радмир белән дә без Радмирга 3 ай иде. Аның белән килдек, Биләрдә яар, һәр елны Биләргә кайталар, һәр елны монда кунакта. Үзләрен бик ничек үзенең кайфларыгыз ничек монда? Шәп. Алар сәләттә туганнан бирле инде. Бала кичкенәдән үк ана мин аның тавышын ишетәм, ул кайдыр монда. 1 яшь тугач ук без монда килгән идек. Шуңа күрә ул монда үсә. Мин сәләткә 9-нчы класстан эләктем. Менә бу балалар моны күреп тоеп үсәләр. Шуннан соң безнең уңга борылсак та, сулга борылсак та барлык дусларыбыз да сәләттән. Без аралашабыз, без бик күп бәйрәмнәрне бергә үткәрәбез. Сәләт үзеннән ул син аерыла алмыйсың. Сингел сәләт белән. Аны аңлатып биреп булмый бер ничектә. Аны барып тоярга кирәк. Бер көнгә 1 сәгатькә. Бер көн белән сөйләшмичә, үтеп кенә китсә дә, бу тәртиптә ул уже инде күрә, тыя, аннар әле аның төшләренә кереп, ул яңадан кайтачак. Сәләт тә шул. Без бит инде күрдек моны 2004 елда. 94 елда булган фотографиялардан карап беләбез дә, ул теге 20 кеше җыелган математиклар. 94-тән 2004 үтте, 10 ел эчендә шуның кадәр үзгәреш булды. 2004-тән 14-тә уже көтелмәгән нинди үзгәреш. Дөресен генә әйткәндә, менә шундый тизлектә үскән проектның тагын
10 елдан нәрсә булып бетәсе даже күз алдына китерү авыр. 30 ел электә, мәсәлән, Җәүдәт абый, без менә биләргә барачакбыз, анда безнең фән шәһәрчеге була дип сөйли иде. Ул безнең өчен ниндидер мечты иде, вообще күзгә дә китерерлек түгел иде, ләкин менә без утырабыз, менә фәнсар, менә шәһәрчек, меңләгән бала, укытучылар. Монда кыр иде. Хәзер монда шундый чатырлар, монда шәһәр үскән. Монда ниндер программа, мин ул вакытта ул турыда уйламаган идем дә. Күз алдына китер алмадык, шуның хәтле зур буласын, шуның хәтле зур үсәсен. Меңләгән кеше буласын, ул вакытта меңләгән кеше турында сүз дә юк иде. Хәзер инде монда аланда 10-15 мең кеше җыелына. Безнең аланнарда 30-ар, 60-ар бала иде ул вакытта. Иң күбе безгә 2004 елда әйттеләр, мосын 120 бала була дигәч, безгә безнең андый алан күргән юк дип, без шулай итеп эшкә йөргән идек. Уже 30 елдан соң Сәләт шәһәрен ачарга килербез дип уйлыйбыз. Ул да булса, Җәүдәт абый шәһәрне ачканда теге кызыл лентаны кисәләр бит, шуны күрергә дип килергә инде 30 елдан соң. Без бит менә тарих битләренә күз салсак, без беләбез, биләрнең нинди шундый шөһрәтле, менә шундый данлыклы шәһәр булганын беләбез. Шулай бит. Менә мин аның шундый булуын теләр идем, һәм бәлки ул нәкъ шундый булыр да, һәм кемлә, бәлки 30 елдан ук булыр. Биләр дә менә шул үз, бәлки күпмәгәдер ынтылган абруен яңадан менә шулай торгызыр. Менә шундый кайный торган шәһәргә әйләнер кабат. Зур Сәләт мәктәбе, Сәләт балалар бакчасы. Шул менә бу җирдә бәлки Сәләт шәһәре төзелсә, минемчә шул булырга мөмкин. Чөнки хәзер бик яхшы барабыз. Шул чыннан да булыр дип уйлыйм. Мин дә шулай уйлыйм. Сәләт, син Сәләттә менә була ала идең Сәлкеш, Айдаман, директор. Хәзер син Сәләттә була аласың укытучы, син Сәләттә була аласың Сәлкепүш, теге балалар садикта теге бала булгач. Син Сәләттә хәзер Алмагачта була аласың, Алмасы да була аласың, Асыл Ярыда була аласың, теге Сәләтнең партнеры да була аласың, теге уже үзең үсә башлагач. Теге рольләр күбәя. Шуңа күрә Сәләт тә улая сизелә. Кайымыбыз килеп, менә шулай ук үз гаиләсе белән үз балаларын алып килер дип өметләнеп калам. Менә шунысы шулкадәр кызык, әле кичә булдык, что где когда уенын карадык. Илшат әйтә, бар да яхшы, Сәләт Раушан беренче урын алды, 10 ел элек аладыр, быел да алды, значит, все нормально. Берәрсе дә үзгәрми икән ди. Мәхәббәт, уку, олыларга хөрмәт күрсәтү, татар телен белү, татар телен белмәсәң, татар телен өйрәнергә омтылу, гел алга бару, гел хәрәкәттә булу. Менә шундый әйберләр алар һәр вакытта мөһим була. 10 ел элек, 30 ел элек тә һәм бүгенге көндә дә. Буннар үзгәрсә дә, кызыксынулары үзгәрсә дә, ләкин менә шушы таяныч һәм төп тамырларның шул ук булуы аларга үсеш өчен менә дигән көч бирә. Үзебез булабызмы, юкмы Сәләт булачак дип белмим. Кеше ничек үсә, агач ничек үсә, менә Сәләт тә шулай үсә. Әмма дә ләкин бу бөтенесе бер зур галәм, бер зур система. Менә Сәләт тә шулай. Аның бар үз тәртибе, үз принциплары, низамәтләре. Әмма дә ләкин ул һәр вакыт шул ук Сәләт. Без бер кая да ашыкмыйбыз. Сәләт бер кая да ашыкмый. Аның үз юлы, үз язмышы һәм Сәләтне әйдәп барган кешеләр аны тоярга тиеш һәр вакыт. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Менә Сәләтнең вакыты бүген менә шундый булырга. Нинди генә теге хәзер караган вакытта менә бүгенге Сәләтне күз аллаганда нинди зур хәрәкәт, нинди зур күренеш барлыкка килгән күрсәк тә, киләчәк нинди булыр дип түгел, менә бүгенгесе матур булсын дип. Менә хәзергесе матур булсын дип. Без биләрне сагынып кайтабыз. Биләр дә безнең аяк эзләребездән таный дип ышанам. Һәм менә киләчәктә безнең дә балаларыбызның эзеннән үк танысын иде. Biz sizga tayanabız, biz sizga ышанабыз, biz sizga zo'r ümitlar bağışlaymiz. Sizga bek zo'r rahmat. Mana bunda
шулай итеп матур итеп ял иткәнегез. Мин эшемнән дә канәгать, мин яшәешемнән дә канәгать, мин сезнең белән монда булуымнан да канәгать. Sevgili biz sizi bik нык яратабыз.